Шушы хәлләрдән соң Тибериас күле буенда Гайса шәкертләренә янә күренде. Аның күренүе былай булды. Шимон Петр, Игезәк кушаматлы Томас, Галилеядәге Кана шәһәреннән Натанаил, Зебедәй угыллары һәм Гайсаның тагын 2 шәкерте бергә иделәр. Шимон Петр, балык тотарга барам дигәч, калган шәкертләр аңа, без дә синең белән барабыз диделәр. Алар кимәгә утырып, йөзеп киттеләр. Әмма ул төнне һич нәрсә тота алмадылар. Таң атканда яр буенда Гайса басып тора иде. Әмма шәкертләре аның Гайса икәнен танымадылар. Гайса аларга, дусларым, сезнең ашарга берәр нәрсәгез бармы диде. Юк, дип җавап бирделәр алар. Ул аларга, ятмәне көймәнең уң ягына салыгыз, тотарсыз, диде. Алар шулай иттеләр, һәм эләккән балыкның күплегеннән ятмәне тартып чыгара алмадылар. Шунда Гайсаның яраткан шәкерте Петергә, бу хакимебез, диде. Аның хаким икәнен ишеткәч, Шимон Петр өс киемен киеп, ул шишенгән иде, суга сикерде. Ярдан 140 аршын чамасы гына яраклыкта булган башка шәкертләр көймә белән килеп, балык белән тулган ятмәне сөйрәп, ярга алып чыктылар. Ярга чыккач, алар янган күмер өстендә пешкән балык һәм икмәк күрделәр. Гайса аларга, тоткан балыкларыгызның биразын монда алып килегез, диде. Шимон Петр көймәгә утырып, зур балыклар белән тулган ятмәне өстерәп җиргә чыгарды. Анда 153 балык бар иде. Балыкның шундый күп булуына да карамастан, ятмә йыртылмады. Гайса, ашарга килегез, диде. Шәкертләрнең берсе дә син кем дип сорарга батырчылык итмәде, чөнки алар аның хаким Гайса икәнен белә иделәр. Гайса якынрак килеп икмәкне алды һәм аларга өләште. Шулай ук балыкны да алып бирде. Бу инде Гайсаның үледән терелтелгәннән соң шәкертләренә 3нче тапкыр күренүе иде. Ашаганнан соң Гайса Шимон Петрдән, Яхья угылы Шимон, син мине башка шәкертләремә караганда күбрәк яратасыңмы дип сорады. Петр аңа, әйе, хакимем, син минем яратуымны беләсең дип җавап бирде. Гайса аңа, минем бәрәннәремне ашат, диде. Гайса 2нче мәртәбә, Яхья угылы Шимон, син мине яратасыңмы дип сорады. Петр аңа, әйе, хакимем, син минем яратуымны беләсең дип җавап бирде. Минем саракларымны көт, диде Гайса. 3нче мәртәбә ул Петрдән, Яхья угылы Шимон, син мине яратасыңмы дип сорады. Петр аның син мине яратасыңмы дип 3нче мәртәбә соравына көенеп, хакимем, син бөтенесен беләсең, син яратуымны беләсең дип җавап бирде. Гайса аңа, минем саракларымны ашат, диде. Сиңа хак сүз әйтәм. Син яшь чакта үзеңне үзең билбаулап, теләгән җиреңә бара идең. Картайгач, кулларыңны сузарсың һәм башка берәү сине билбаулап, теләмәгән җиреңә алып барыр. Ул бу сүзләрне Петрның нинди үлем белән Аллаһны данлаячагын белдереп әйтте. Шуннан соң Гайса аңа, минем артымнан бар, диде. Гайса һәм аның яраткан шәкерте турында. Шул вакыт Петр артына әйләнеп карагач, артларыннан Гайсаның яраткан шәкерте килгәнне күрде. Бу кичке аш вакытында Гайсаның күкрәгенә терәлеп диярлек утырган, хакимем, сиңа кем хыянәт итәчәк дип сораган шәкерт иде. Петр аны күргәч Гайсадан, хакимем, аның белән нәрсә булачак дип сорады. Гайса аңа, мин килгәнгә кадәр аның яшәвен теләсәм дә, анда синең ни эшең бар? Син минем артымнан бар, диде. Шуңа күрә имандашлар арасында
ул шәкерт үлмәячәк дигән сүз таралды. Әмма Гайса үлмәячәк димәгән. Мин килгәнгә кадәр аның яшәвен теләсәм дә, анда синең ни эшең бар дип әйткән иде. Буларның һәммәсе турында шаһитлык биреп, бу сүзләрне язган шәкерт шул шәкерт була. Без аның шаһитлыгының хак икәнен беләбез. Гайса булардан башка да күп эшләр башкарды. Аларның һәммәсе турында да язылса, язылган китаплар дөньяга сыймас иде, дип уйлыйм.